2017 елның 23 апрелында Сургут татарларының милли мәдәни автономиясында Ак Калфак татар хатын-кызларының иҗтимагый оешмасы бүләкчесен ачу буенча утырыш булды. Мау Юграның һәм Татарстанның атказанга мәдәният хезмәткәре Нурия Әхәт кызы Җиһаншина яңа гына Казанда Ак Калфак иҗтимагый оешмасының 5нче форумында булып кайтты. Бу сәфәр Сургутта да әлеге оешманың бүләкчесен ачу ниятен ныгытты гына. Бу көнне автономиядә милли аш-сулардан һәм кул эшләреннән торган күргәзмә дә эшләнде. Зәмзәмия Гамилова атлас лента белән чигү үрнәкләрен тәкъдим итте. Гөлчәчәк Фатхулова күпләрнең ашларыгыз тәмле булсын төркеменең җитәкчесе буларак белә. Татар хатын-кызларының баш киеме калфак чигү тәҗрибәсе белән уртаклашты. Найля Халиуллина исә бәйләгән әйберләре белән шаккаттырды. Бигрәк тә кунакларга аның бәйләгән пальтосы шады. Дания Флетуна килүчеләрнең барысында милли ризыклар, бәлеш, кыш теле һәм башкалар белән сыйлады. Яшьләр исә бу көнне токмач кисү буенча ярыштылар. Теләгән һәркем бу бәйгегә үзенең көчен сынап карый алды. Нурания Шаймарданова, Гөлсинә Вәлиева һәм Гөлнара Зияддинова кебек тәҗрибәле аш-су осталары токмач басу, токмач кисүнең серләрен яшь буын белән бик теләп уртаклаштылар. Бәйрәм тантанасы тәмле чәй өстәл артында үтте. Сургутта татар хатын-кызларының үз оешмасы ачылуына һәркем хуплады. Шул уңайдан үзләренең фикерләре белән дә уртаклашулар булды. Мин уйладым да, нишләп мәйтәм, безнең Сургут шәһәре дә калышып торырга тиеш иде. Бездә дә Ак Калфак җәмгыяте булырга тиеш дип, бүген хатын-кызларны Ак Калфак җыелышына чакырырга булдым. Һәм инде анда халкыбызның гореф-гадәтләрен күрсәтергә, күңел бизәкләрен күрсәтергә, һәм шулай ук мастер-класслар күрсәтергә булдым. Менә шул әйберләр онытылып калмасын. Кемнең өйрәтәсе килә безгә халкыбызның берәр нинди юласын, пожалуйста, мин сезне барыгызды Ак Калфак татар хатын-кызлар җәмгыятенә чакырам. Минем ниятем шул. Татар хатын-кызлары үзенең милли мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, йолаларын онытмыйча саклап, халкыбызга, балаларыбызга буыннан буынга җиткерсеннәр иде дигән өмет белән, ният белән башлаган эшем. Конкурслар үтте, күп сөйләделәр, күрсәттеләр кешеләрне, кем ничек чигүләрне, бәйләмнәрне, кем нәрсәгә ашка оста, бәйләмгә оста. Шунда конкурс булды безнең токмач җыю. Күрсәттек иң башыннан ничек токмачны җыярга, күкәй салып, шуыннар салып, җыеп, кем ничек эшләр, кем су куша, кем кушмый. Шуннан тиз генә мастер-класс үткәрдек, кем тели, шул кисеп тә карады. Оешма булды, Ак Калфак дигән нык матур өстәлләр әзерләнгән. Инде күп татар милли блюдолары булды. Чәк-чәкләр һәм безнең балалар бит инде нык матур иттереп җыелышып җырладылар, биеделәр. Бөтенсе нык шат булдылар инде бу оешмага.
уйлап куйдык, күбрәк менә шундый түгәрәкләр үткәрергә, бәйләргә. Ак калфакның нигә кирәклеге, аның әһәмияте, киләчәк буынга нәрсә калдыра алачак. Алар турында да танышып үттек. Танышып үткәннән соң инде токмаш кисү буенча, бәйләү буенча, төрле картиналар чигү буенча, калфак тегү буенча мастер-класслар узды. Сегодня мы побывали на замечательном мероприятии открытии общества татарских женщин Ак-Калфак. Вот мы с дочерью недавно приехали в этот замечательный, красивый, прекрасный город Сургут. На родине у себя мы из Челябинской области. Также находились в этой организации, в этом обществе Ак-Калфак. Хотелось бы пожелать всем женщинам, которые состоят в этом обществе, процветания, успеха, а также все женщины, татарочки, которых здесь нет с нами, пожалуйста, милости просим, приходите, будьте участниками этого общества. Здесь вы научитесь многому. В этой организации проводятся мастер-классы по различным видам рукоделия. Несмотря ни на что, вы здесь просто можете получить удовольствие от общения с такими же женщинами, как и вы. Сургутта яшәүче милләттәшләребез арасында татар халкының гырыф-гадәтләрен, йолаларын, телен һәм мәдәниятен саклауда ак калфак үзенең лаеклы һәм саллы өлеш кертер дип ышанып калабыз. Аларга һәр башлангычларында иҗади уңышлар, теләк-ниятләренең чынга ашуын телибез.